Тапшыруыбызны Урта Терешко авылында гомер кичерүче хөрмәтле якташыбыз Әлфия Адилша кызы Алиевага багышланган котлау хаты дәвам итә. Бүген якты язларга теренеп ул матур туган көнен каршылый. Ошбу күркәм бәйрәме белән ихластан аны газиз әти-әнисе, Яңа Терешко авылыннан Адилша Гилманович һәм Халидә Исмаиловна. Сеңлесе Гөлфия, улы Дамир, килене Раилә, энесе Илгиз, тормыш иптәше Наташа, балалары Илдар һәм Илнар котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Аларның ихлас теләкләренә бар туганнарыгыз да бик теләп кушылалар. Ана булу иң зур бәхет икән. Иң кадерле кешең балалар. Елмаюлы карашларын күреп, кими кебек җанда яралар. Мин бәхетле ана булу белән. Бала назын тоям, яратам. Бар яшәвем балаларым өчен. Алар диеп кенә җан атам. Шундый шигъри юллар белән башлаганнар котлау хатын сезнең хөрмәткә Әлфия апа әти-әниегез. Татлы алмабыз туу белән безнең яшәешебезгә ям һәм мәгънә өстәлде. Акыллы, тырыш булып үскән балабыз мәктәптә дә уңышлы килеш укыды. Аннары булачак һөнәре буларак медицина тармагын сайлады. Бик тә кирәкле һөнәрләрнең берсе шәфкать туташы. Шәфкать туташы булып эшләү кызыклы гына түгел, авыр да. Эш вакытында төрле холыклы кешеләр белән аралашырга туры килә. Әмма савыгырга ярдәм иткән авырулардан рәхмәт сүзләре ишетү бик рәхәт буладыр. Алар юкка гына, нәкъ менә шәфкать туташы дип аталмыйлар шул. Аларның күңелләре изге, уйлары шәфкатьле. Балабыз да шушы һөнәр иясе. Акыллы, тырыш хезмәткәр буларак ул эшендә дә хөрмәт ителенде. Матур гаиләсен барлыкка китереп, сөекле әни дә була алды. Алар тормыш иптәше белән төп йортта калып, озак еллар кайнана-кайната белән яшәп килде. Килен буларак та ул бик мәрхәмәтле. Балабызның тормышына сокланып карыйбыз. Аның шулкадәр сабыр булуына да таң калабыз. Я бер Аллам, шушы татлы алмабызга, сөекле апабызга бары сабырлык һәм саулык сорыйбыз. Чөнки калганы Аллага шөкер барысы да бар аның. Балаларның яратуын сизеп, тормыш иптәше белән бергә шушы тормыш юлы буйлап алда да атласыннар. Рәхмәт балам, шәфкать тулы йөрәгең белән безгә дә караганың өчен. Без синнән мең риза кызыбыз. Хәер Фатихабыз юлларыңда сине саклап йөртсен, эшеңдә җиңеллек китерсен. Бәхетлеме диеп сорасагыз, җавап бирәм. Әйе, бәхетле. Әнием дип торган 3 балам бар. Үзем таптым иң зур бәхетне. Иң зур бәхет бит ул әни булу. Сөеп, назлап карау балаңа, сабыйыңның көләш йөзен күрү иң зур шатлык бит ул анага. Әни булу бәхетеннән Ходай аермасын иде беркемне. Һәр хатын-кыз тоеп ул бәхетне булсын иде һәр чак сөйкемле. Кызлы әни бәхетле дип әйтмиләр юкка гына. Әниләрнең хәлен аңлый бары тик кызлар гына. Җанга рәхәт кызлы булу һәр бер хатын-кыз өчен. Бәхетле булса кызлары зур шатлык ана өчен. Котлы булсын балам бәйрәмең, кабул итсин теләк бәйләмен. Бәхет кәсәң тулып агылсын, булган кайгыларың югалсын. Без барыбыз сине яратабыз, сыкланабыз гомер юлыңа. Авыр чакта әти-әни дугасын юлдаш итеп ал кулыңа. Хөрмәтле Әлфия Адилшина, туган көнегез котлы булсын. Бәхетле булып алда да гомер кичерегез. Әлеге җыр сезнең өчен яңгырый. Бәхетләрнең ағы, балам син дөньяга килгән чагың, синең бәхетләрне
булсын балам, фәрештәннәр торсын юлларыңда. Хыялларың синең чынга ашсын, бәхет кошы